Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 23 март, сишәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган? Алдагы минутта шул турыда булыр. 182 ел элек, 1839 елның 23 мартында окей төшенчәсе барлыкка килә. Төшенчәнең килеп чыгу тарихы төгәл генә билгеле түгел, ләкин гасырлар узса да, барысы да тәртиптә дигән окей яхшы таныш һәм сүзсез барлык телләрдә дә аңлашыла торган ишарә. Һәр елның 23 мартында Берләшкән Милләтләр оешмасы тәкъдиме белән халыкара метеорологлар көнен билгеләп үтәләр. Метеорология хезмәте һава торышы, климат, су проблемалары белән шөгыльләнә. 1900 елның 23 мартында Артур Джон Эванс Кнос шәһәреннән ерак түгел казыну эшләрен башлап җибәрә. Бар тик берничә сәгать үткәннән соң гына археолог легендар Минотавр сараена тап була. Танылган рәссам Зөфәр Гыймаев төрле жанрларда иҗат итсә дә, бигрәк тә портрет остасы буларак танылган. Быел авторның юбилей уңаеннан үткәрелгән шәхси күргәзмәсендә дә бу ачык чагылды. Республикабызның алтын фондына кергән кайбер эшләре турында автор Зөфәр Гыймаев үзе сөйләр. Шулай ук аның әсәрләрен сәнгать фәннәре докторы Рауза Сылтанова да шәрихли. Зөфәр Гыймаевны үз арабыздан чыккан махир рәссам дип зурлар иде Габдулла Тукай әгәр замандашы булса. Бәлки рәссам да шагыйрьнең иң атаклы портретын ясар иде. Бу әлбәттә фаразлар гына, әчен барлык үзгә. Дөрес, Тукайны ясау тәҗрибәсе дә бар Зөфәр Гыймаевның. Гомумән аның иҗатында халкыбызның талантлы шәхесләренә урын түрдән. Инде менә монда ял итеп торган кулын куеп, әзрәк икенче кулын монда куеп, шулай утырадыр я. Ял итәргә дә яратмыйдыр. Ул менә ашаган вакытта гел уйлап торып, янында блокнот булып, каләм булып, менә шундый момент ул секунда гына дип әйтеп була. Аны менә уйланып торган вакытта утырды, ял итә дә, шулай хәзер тора да эшли башлый. Бу жест шундан килеп чыкты минем. Рөстәм абыйны дип әйтеп була инде бик яратам. Шул композитор бик зур өлкән композитор. Мин әле бит миңа бәхетле кеше Салих абый Сайдашевны да күргән малай бит мин. Кичкенә булган вакытта Дәвәнигә кунакка килеп җырыйдыр минем абый белән. Иҗат кешесе ике дөнья белән аралаша. Җирдәгесеннән гайрәте чиксә, хыялында тудырган томаннар иленә китеп юана диләр. Зөфәр Гыймаев иҗатында хыялый образлар юк. Картина аша карашлары белән безгә төбәлгән шәхесләрнең күбесен танып беләбез. Шагыйрь язучылар портретлары арасында күренекле урын алып тора Илдар Юзеев портреты. Халык шагыйре. Бу портретында сез аның колларын кесәсенә тоттыгыз. Аның тыйнаклыгы шулай бит. Шундый шей дә бит. Тыйнак, әмма аның биеклеген сез фон белән бирәсез. Дөрес әйтәмме? Дөрес. Мин алдан бер портрет эшләгән идем. Мастерховага килеп җирдә ул. Мин аны белән таныштым бер күргәзмәдә. Мин әйтәм, Илдар абый, мин дә сезне беләм ди инде. Мин әйтәм, кочымда бик портрет язасыз телим сездән. Ярый килер мин дә элемтәгә керербез, телефон бирдем. Узак сузмады, килеп чыкты мастерскойга. Утырып тордык, сөйләшеп тордык, бик күп инде портрет эшләдем. Мин аннары бүләк иттем гаиләгә, Тәфтилә апага.
Зөфәр Гыймаевның әсәрләре Татарстан Республикасы Дәүләт сынлы сәнгать музеенда, Әлмәт, Пермь шәһәрләренең сәнгать галереясендә, шулай ук Россия һәм чит илләрдә шәхси коллекцияләрдә саклана. Галиәскәр Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театрына килгәч тә сәнгать сөючеләр аның рәсемнәрен күреп хозурлана. Бик ошады, бик күңелле, бик матур. Менә килеп керүгә шуларга күз төшә. Татарстанның халык артисты Дания Нурлы аның күргәзмәсенә килгәч, ул Камал театрының якын дусты. Татар дөньясын шул кадәр нечкә тоемлый, татарга хас төсләрне белә торган олы рәссам дип бәя биргән иде. Бу фикер белән сәнгать фәннәре докторы Рауза Солтан да килешә. Һәр бер картинада бар үзәк бу ике фигура әбигә хат килеп укугына да түгел. Мондагы һәр бер деталь монда күп әйбер турында сөйли, сезнең нәрсә әйтергә теләгәнегезне. Һәм инде аның үслубы күп әйбердә сөйли, шулай бит. Чөнки тора бара сезнең әле манерыгыз үзгәрәчәк, шулай бит. Менә шушы чорда бу 79 елда язылган картина. Хәзер шушы темага алынсагыз, сез аны ничегрәк сурәтләр идегез? Бүгенме? Әйе. Бүген дә шулай күрер идем дип әйтеп алам. Ни өчен авылда хәзер шундый әбиләр калмады инде? Ниндидер милли жанлы музыка әсәрен тыңласаң, шигырь яки хикәя укысаң, җаның елый башлый икән, димәк бу моңлы әсәр. Рәссам Зөфәр Гыймаев иҗатыннан да үткәннәрнең әһәңе сеңгән илаһи моң агыла. Муса Җәлил исемендәге Татар Дәүләт Академия опера һәм балет театры солисты Артур Исламов һәм Михаил Глинка исемендәге халыкара конкурс лауреаты Эльза Заяри төрле музыкаль стильдә җырлаучы артистлар буларак танылды. Алар классиканы да, рок композицияләрендә, популяр эстрада җырларында башкара. Артист халкы сәхнәсез тора алмый. Исламовлар гаиләсе дә гел сәяхәттә, бер сулышта дип аталган гастроль концертын сәнгать сөючеләр бик яратып кабул итте. Казан тамашачылары өчен әлеге концерт 24 мартта иртәгә Сәйдәш мәдәният үзәгендә узачак. Ә бүген без аларны студияга яңа диск чыгу уңаеннан чакырдык. Хәерле көн, исәнмесез? Хөрмәтле тамашачылар, исәнмесез? Тулы иҗат тормышы белән яшәп ятасыз. Менә бу әле соңгы арада гына нинди күңелле вакыйгалар булды? Соңгы арада безнең иҗат гөрли, Аллага шөкер, тукталган юк. Без иҗатта соңгы арада күптән түгел генә бөтен музыкаль майданнарда безнең беренче сольный альбомнарыбыз чыкты. Бу инде Эльзаның да Бәхетле булсыннар җырларым дигән альбомны чыгардым. Һәм инде минеке Аспирин дип атала. Минем җырларга килсәк, алар барысы да инде бергә Рузаль Мөхәммәтшин белән мин ике автор булып торам һәм дә җырлаучы. Эльзаның инде төрле менә Төрле авторлар, Миләүшә Хәйруллин да бар, Илмир Низамов та, Артур Исламов та бар. Һәм төрле шагыйрьләр дә анда сүзләрен язды, көйләргә рәхәтләнеп тыңлагыз, бөтен музыкаль мәйданнарда чыкты ул. Бу жанлы җырларда әйтергә кирәк. Бу чыннан да иҗат кешесе өчен зур вакыйга, истәлекле вакыйга, шулай бит. Бу инде яңа туган бала кебек кабул итәргә кирәк. Әмма диск өстендә эшләү нәрсәдән башланар? Ул бик тә зур эш, аны бит инде кешеләр уйлар, шагыйрьләр куйдылар, җырларны яздырдылар. Бу безнең өчен да шын жанлы, сыйфатлы музыканы яратучылар буларак, бар җырларны да тере тавышка эшләргә тырышабыз. Тере музыкантлар булсын, төрле инструментлар булсын. Ул бит теге җырны тизгенә яздырганда ул җырны башта әле композитор белән шагыйрь иҗат итә, аннан соң аны җыр чыга тәкъдим итәләр. Җырдан соң әле аранжировка вакыты студиясе бар. Аннан инструментлар белән, оркестрлар белән көйн яздырып башта, аннан соң тавышын яздырасың. Тавышын яздырып тагын звукорежиссерга бирәсең. Звукорежиссер аны инде аерым профессия дип әйтергә кирәк. Аны эшкәртү менә соңгы вариантын тамашачыга тәкъдим итү өчен звукорежиссерлар, яхшы звукорежиссерлар белән әлбәттә бер җырны гына эшләргә, мәсәлән, бер ай дәвамында безгә вакыт кирәк. Бер җырны гына эшләргә. Инде менә әйтәсем килә, ул эш, ул тиз генә эшләнгән эш түгел, ул җырлар, алар еллар буе туплана, еллар буе язалар авторлар аларны. Әлбәттә үзеңә бит әле туры килердәй авторларын да табып бирә. Ансы бигрәк тә авыр диләр булды. Иң авыр безнең менә соңгы арада безгә үзебезгә ачыш эшләдек. Гөлсә Батталова кебек шагыйрә, минем өчен Булат Ибраһимов, Рузаль Мөхәммәтшин ачыш булдылар. Кешеләрнең текстлары безне туры килә торган
текстлар. Һәм шулай композиторларны алсак, Ильяс Камал, Эльмир Низамов, Миләүшә Хәйруллина бүгенге көндә менә безнең татар шушы җыр сәнгатендәге профессиональ татар җыр сәнгатының иң алдап әйдәп баручы композиторларның берселәре алар. Һәм без бик бәхетле алар белән бергә эшләргә, һәм инде менә шу үзебездән килгәнчә без инде җыр аша үзебезнең иҗатыбыз белән таныштыра алабыз тамашачыны. Сез экспериментлар яратасызмы? Әлбәттә. Экспериментлар килгәндә ул беренче чиратта теге җырны иҗатка килсәк инде җырда безнең эксперименттан гына килтерәм. Мин гел эксперимент эшләргә яратам. Чөнки минемчә җыр, татар җыры алга барырга тиеш, безнең җыр бер җирдә торырга тиеш түгел. Чөнки музыка үзгәрә, тенденциялар үзгәрә, трендлар үзгәрә. Һәм дә үземнең музыкада төрле яңа элементлар кертергә тырышабыз. Төрле стильләрдә. Мәсәлән, Эльзага килсәк, Эльзаның аның уникальлыгы нәрсәдә? Хулагыңны яп, синең актың Biz bitinde үзебезнең универсаль җырчылар дип саныйбыз. Без классиканы да җырлыйбыз, эстраданы да җырлыйбыз. Менә Эльза бер җыр эчендә сез генә опера торган, җырлап торган җиреннән кинәт кенә эстрадага күчәдә китә шул вакытта күчергән. Хәзерге вакытта кроссовер стиле дип атала. Кроссовер шундый теге яңа направление, төрле стильләрдә, бер җыр эчендә төрле стильләрдә җырлаган кеше ул кроссовер стилендә җырлый инде. Мин башта операнда җырлый алам, әзрәк академический, шундый поставленный тавыш белән, аннан инде киңәйт кенә эстрадага күчәм, һәм инде народный жанрга да күчәм, әзрәк народ. Һәм тыңлаучыны бөтенләй эретеп бетерә инде шул. Җыр шешен бит бу беләсезме? Үзенең тавыш мөмкинлекләрен күрсәтер өчен бик әйбәт нәрсә. Бик әйбәт нәрсә, һәм ул бит профессиональлык дәрәҗәне күрсәтә. Җырчының мастерствосын күрсәтә русча. Төрле юнәлешләрдә универсаль дип әйттегез, Артур. Менә сез рух юнәлешенә дә үзегезне сынап карагансыз. Эльзаның андый теләге булмаган микән? Теләге булган. Һәм рокны яратам инде мин, яратам. Һәм рокның облегченный вариантын яратам. Җиңелчә вариантын яратам тыңларга. Артурның да тавышын яратам, аның да җырларын яратам. Әмма минем тавышыма бик туры килми. Минем бик лирик тавышым, нежныйрак шундый тавыш, шуңа рок направлениедә ул минем уйлавым буенча бик килешеп бетми булып чыгаймы? Я калса, бу менә безгә бер эксперимент эшләргә яңа юнәлеш, яңа максат. Шуның өчен без моны эшләп карарбыз әле. Уйлагыз әле, сез моның өстендә ул яңа әйбер булырга мөмкин. Шулай көтелмәгән һәм шул вакытта менә кызыклы була бит, классик рәвештә башлап җибәрсә, аннан соң эстрадага күчеп, халыкчан җырласа һәм инде рок белән бу искиткеч инде бер яңалык шундый була. Шуның өчен без инде шушы стильләр белән тулысынча куллана белгәнгә күрә, безгә инде иҗаттырга да ништер җиңелрәк һәм инде төрле юнәлешкә кирип чыгарга шундый мөмкинчелегебез бар. Безнең менә киләчәктә сольный концертыбыз булачак 24 мартта. Анда инде тамашачыбыз төрле стильләр, төрле жанрлар тыңлый алачак. Без бик көтәбез. Шулай безнең концертыбызда да менә шушы кроссовер стилен күрсәтергә тырышабыз. Анда ретро җырлар да бар, анда шулай ук рок музыка да бар, анда әзрәк лирик музыка, аннан соң без халыкчан җырлар, аннан соң шулай ук эстрада, җиңелчә җырлар, шлягерлар да әйтергә кирәк. Алар шулай ук безнең концертыбызда бар. Шуның өчен дуслар 24 март көнне Сәйдәш мәдәният сараенда барыгызны да көтеп калабыз. Инде Казанда яңартылган бер сулышта ятылган безнең концертыбызда бик тә кызыклы, бик тә җанлы концерт күрәчәксез. Барыгызны да чакырып көтеп калабыз. Беләсезме, менә соңгы вакытта аеруча күп сөйлиләр татар җырын, татар музыкасын дөнья рәвешендә таныту турында. Һәм фикерләр төрле, берәүләр әйтә кирәк, берәүләр әйтә кирәк тә түгел, чөнки безнең музыканың ни өчендер дәрәҗәсе аның кадәр түгел әле дип уйлыйлар. Сез ничек уйлыйсыз? Безнең музыканы танытыр өчен менә иҗади кешеләр нәрсә эшләргә тиеш икән? Бары тик иҗатта булырга тиеш. Беренче чиратта сыйфатлы әйтергә кирәк. Бүгенге көндә бит инде музыка төрле үзгәрә. Поп музыканы алсак та, рок музыка, рэп музыка һәр күбрәк юнәлеш бирелә инде дөнья музыкасын карасак. Әгәр дә менә безнең җырчылар беренче чиратта үзләре җырчылар шушындай сыйфатлы
конкурентлы әсәрләр, музыкалар чыгаралар икән, шул вакытта гына конкурентно способны дип әйтәләр, дөрес әйткәндә. Шул вакытта шушы рынокка чыгарга мөмкин. Һәм инде әлбәттә безнең музыкабыз беренче рәттә, мәсәлән, классик музыкага килгәндә, мин 100% инде маным камил, безнең классик композиторларыбыз, Нәҗип Җиганов, Рөстәм Якиннарны без аны куяган алып чыкмасак та, дөнья буйлап Европага илләренә, мәсәлән, Кытайга алып чыксак, безнең Кытайга тагы да якынрак музыка. Пентатоника. Алар бар җирдә дә ура кычкырып каршы алалар. Безнең үзебезнең композиторларыбызның җырлары. Шуның өчен без кайда чыксак та, шушы татар җырларын пропагандаларга тырышабыз, үзебездән килгәнчә, әлбәттә. Үзебезнең кулыбыздан килгәнчә, без аны бер концертта да калдырган юк. Чөнки татар музыкасы үзебезнең беренчедән бик халык музыкасы. Безнең үзебезнең горур, бик халыгыбыз бар һәм үзебезнең шу халыкның музыкасы бар. Без шу музыка белән без горурланып, аны тәкъдим итәргә тырышабыз. Төрле аудиторияларга, төрле таныштырырга, бу бик матур. Шуның өчен дә менә җырларга инде. Менә күптән генә түгел бит Америкада җырладык. Күптән түгел генә Америкада инде үзебезнең Америкадагы иң танылган легендар Карнеги Холл сәхнәсендә безнең Рөстәм Яхинның җырын шушы сәхнәдән басып Горурланып җырлады. Милләтебез өчен, композиторларыбыз өчен шулай. Уңышның сыры нидә дип сорыйм? Нәрсәдән тора? Менә сез мәсәлән Артур үзегезне уңышлы җырчы итеп кайчан таныдыгыз? Мин аны турында чынлыкта да уйлаган да юк. Чөнки минем өчен менә уңышлы әйткәнемчә, әгәр минем җырларымны, минем иҗатымны халык, инде тамашачы үз итеп күңеленә кереп урнаша икән, бу минем өчен уңыш. Шулай ук менә Эльзаның ничек икән? Миндә ничек менә үз мөгъҗизаң булса, үз өстеннән зур эшләр эшләсәң, омтылсаң, тукталып калмасаң, гел эштә, гел иҗатта булсаң, уңышлы булырсың. Сез танылу турында кичкенә дә хыялландыгызмы? Юк. Аның турында уйламадык та. Мен әйттем, ул танылу турында син үзеңә беренче рәттә син иҗат кешесе икәнсең, аның турында үзеңә андый максат куярга тиеш түгелсең. Син бары тик иҗат, син бары тик сыйфатлы музыка һәм шушы беренче рәттә син бит аны бит үзеңнең халкың өчен эшлисең. Халкыбызның шундый сыйфатлы музыкасы булсын дип тырышасың. Без инде мин үземне әйтәм. Калганнар турында әйтә алмыйм беренчелектә. Без үзебезнең иҗатыбыз турында беренче рәттә әйтәм. Шуның өчен безнең танылу турында андый максат булмады кайчан да. Без бары тик үзебезнең эшебезне энергияны бирәбез. Үзебезнең җаныбызны бирәбез. Шуның белән яшәбез генә. Тамашачы сезне рәхәтләнеп карап, сезгә рәхмәт әйтә. Чөнки тамашачы сизә. Без шулай дип инде өметләнеп калабыз. Барлык тамашачыбызга, барлык җанатарларыбыз бар икән инде. Безгә бик тә рәхәт сезнең белән, сезнең өчен иҗат итү. Һәм инде әлбәттә киләчәктә дә сезне яңа җырлар белән, яңа хитлар белән сөйләрбез дип ышанып калачакбыз әлбәттә. Без сезгә бары тик уңышларны телибез. Бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Бүгенге менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.